Гөлнара Шаймөхәммәтова. Одашкан сер. Урланган түн. Саҗидә апа, Саҗидә апа, Саҗидә апа! Әти көтүен кайсы якка алып китте, күрмәдеңме? Балансаз ягына таба киттеләр. Әле генә. Нәрсә дип шул тиклем чаптың? Манма суга төшкәнсең бит, балакай. Хәбәр әйтергә, сөенче алырга йөгерәм, Саҗидә апа. Әни иртүк больниска киткән иде. Бәби тапкан. Әтигә тизрәк әйтергә кирәк. Алай икән. Бар инде бар, куандыр әтиеңне. Кемегез барсың, сеңлеңме, энеңме? Сеңлем инде, Саҗидә апа. Әни әйтә, юаш әтиегездән малай тумый ди. Ярый, мин йөгердем, Саҗидә апа, сау бул. Сөендерерсең инде әтиеңне. Бирер сөенчене. Саҗидә нәкъ әнисенекедәй кара бөдрә чәчләрен тузгытып чапкан кызчык артыннан шулай дип уйлап калды. Фәгыйльнең көннәр санап малай көткәнен авылда белмәгән кеше юк. Бер кемгә зыяны тимәгән, юаш, сабыр иргә кушылып теләгәннәр дә күп. Тик Аллаһ Тәгалә аларны ишетми ахры. Күктәге тарафларга үткер телле Лиданың авызыннан төшкән төртмәле сүзләре генә барып җитә дә, кыз артыннан кыз дөньяга килә. Монысы 4-нчесе инде. 4-нчесе. Берәүгә бер итәк бала, кемгәдер бөтенләй юк дип уйлап, җәйләүнең көтүчеләр куна торган өенә юнәлде хатын. Кемгәдер дигәне үзе инде. Әнә шул Лида урынында Саҗидә булырга тиеш иде дә соң. Фәгыйльнеке. Бары тик Фәгыйльнеке булып кына яшәргә тиеш иде ул. Алар икесе дә менә шушы авылныкы. Зәһәрдә туганнар, зәһәрдә үскәннәр. Капкасларыннан мүкәйләп дөньяга чыккан көннәреннән алып бергәләр. Бергәләп каз бәбкәләрен сакладылар. Кайта белмәгән бызауларын эзләделәр. Әтиләренә ярып көтү көттеләр. Зәһәрнең алар яшәгән әтәч төбәгенең кыска тыкрыклары, кычытканлы бакча артлары, чыкыр-чакырлары аларның ялан аяк эзләрен, балачак серләрен саклый. Кыз күрше малае Фәгыйльнең иң якын дусты булды. Бер-берсеннән аерым бер генә балачак хатирәсе дә юк аларның. Кышлары сыер савучы әниләре янында фермада үтте, җәйләре җәйләүдә. Саҗидә әнисенә сыерлар савышты, Фәгыйль көтү көтте. Ул белгән тапкан җиләклекләрдә кыз утырып кына бидрәләрен тутырып җиләк җыйды. Фәгыйль малларны туплауга керткәч, рәхәтләнеп су кыендылар, күлмәкләре белән балык сөзделәр. Юаш кына күренгән уялчан карашлы, кызларныкы кебек алсуланып торган битле Фәгыйль җәй көннәрендә кояшта янып, йөзе гәүдәсе карайып, чәчләре кашлары сары төстән акка әйләнеп бетә. Ул шуннан уялып клубка да чыкмый, кызлар да күзләми. Андый-мондый нәрсәләр турында сөйләнми дә. Бар белгәне шул сыерлар да бузаулар. Башкалар кызлар узату хәлләрен сөйли башласа да кып-кызыл була, читкәрәк китә. Әллә миннән яшерен сире бармы? Әллә ул да минем кебек иштән генә янамы дип уйлап баш ваткан Саҗидә үзе дә мәхәббәт темасын кузгатырга кыенсына. Шулай яши бирделәр, үсә тордылар күршеләр. Армиягә затканда да кызның акыллы күзләре егетнең уялчан карашы белән очраша алмады. Күрше кызының сагынып көткәнен солдат тормышының бер-берсенә охшаш көннәрдәй бер төсле хатлар язган Фәгыйль дә, бергә уйнап үскән, башка кызларны пар итеп, тиң күреп, үзләре дә сизми шуны сөйләп, Саҗидәне кимсеткән егетләр дә белмәде. Ә ул көтте. Кинәт кенә бушап калган дөньясында бер ям да тапмады. Араларында аңлашу булган очракта хисләрен хатка язар иде ичмасам. Юк шул. Сөйләп, эшен бушатырга ахирәтләре дә юк. Ә тегеләр, аның өчен утка суга керергә әзер егетләр көләләр генә. Ничек инде ул, алар белән бергә атка атланып чапкан, матай сүткән кырган, дәресләрдән качкан, футбол типкән, егетләрчә көчле гәүдәле үткер Саҗидә шул юаш кына Фәгыйльгә гашыйк булып саргаеп утырсын ди. Көлке бит, аңламаслар. Ә Фәгыйль хезмәттән кайтырга 2 ай гына калгач салган хатында Лида турында язды. Солдатларны якында гына урнашкан училищега кичәгә чакырганнар икән. Яңа гына мәктәпне тәмамлап, тегүче һөнәрен үзләштерергә килгән кызлар белән биеп, күңел ачкан егетләр. Фәгыйльне Лида исемле кыз биергә чакырган.
Оялчан Фәгыйльнең кызлар белән биеп йөргәнен күз алдына да китерә алмаган Саҗидә бу хатка артык игътибар да итмәгән иде дә соң. Итеп тә нишләр иде? Ә Фәгыйль оялчан күзләре балкып торган, гаепле кешедәй елмайган, начарлык эшләгәндә тотылгандай кып-кызыл булып янган битле, ябык гәүдәле, бәләкәй генә буйлы Фәгыйль тиздән үзеннән озынрак та, тазарак та, шибәрлеге дә, дәрте дә ташып торган шәһәр кызы Лиданы култыклап, авылга кайтып төште. Ул авызыннан чыккан китек-китек сүзләрдәге горурлык дисеңме? Лидага ярарга тырышып сырпалану дисеңме? Ул шәһәр кызының чак кына түгәрәкләнә башлаган корсагы өстенә кулын куеп, бераз алга киерелебрәк атлап йөрүләре дисеңме? Саҗидә шунда йоткан күз яшьләренең, кысылган тешләре саклаган әрнүләренең ачысын әле дә хәтерли. Һәм үзе генә белә. Онытмый, оныта алмый. Ходай биргән чибәрлеге, уңганлыгы, чаялыгы да бар югыйсә. Тик үз иткән кешесен, күңеле яткан тиңен генә тапмады ул. Йөрмәде түгел, йөрде инде ансы. Әнә әле дә колхоз рәисе Гыйззәт төн сайын бакча артыннан гына килеп Саҗидәнең үй тәрәзәсен шакый. Яратучылары бар да соң, яратканы гына юк. Әнә шул үзең сөйгән белән бер туйган чүбешәсе, кочаклашасы, назланасы, назлыйсы иде. Әнә шул үзәкләрне өзеп яратканың белән төн үткәрәсе, беләгенә башны салып, аз гына булса да онытылып, бер бөтен булып кушыласы иде. Эшләрне үзеп, бәгырьләрне кыеп, аңардан бала табасы. Язмышыңны буйсындырган, гомереңне яндырып көл иткән шул мәхәббәтнең дәвамын, яраткан кешеңнән яралган сабыеңны кулыңа алып сөясе, йөрәгеңә җыелган назларыңны түкми-чәчми аңа бирәсе, аңа багышлыйсы иде. Саҗидә моңсу уйларына бирелеп сизмәгәндә, кояш та байып бара икән. Бозауларга ширләгән Зинка кушаматлы сыер, хәлсез күзләрен зоотехник хатынга төбәп, һаман урынында ята. Күшәми. Кыенлык белән генә тын алганы ишетелеп тора. Көтүчеләр сыерларны ябып маташа. Саҗидәне эзләптер инде җәйләүгә килеп чыккан Гыйззәт машинасыннан төшеп Фәгыйль янына атлады. Дүртенчегә кыз туу кайгысыннан ярыйсы гына кыек салган ир рәис белән кочаклашырга кереште. Менә Гыйззәт дус, шатлыктан каптым әле аз гына. Шатлыктан дип, тагын кыз инде. Шатлык булса да, кайгы булса да эчмәсәң яхшырак булыр иде, Фәгыйль. Монда бер көтү малың, авылда өең тулы балаларың дигәндәй, Лида больницада чакта аек булырга кирәк иде. Ишек аек, әбәбәйне кем юа? Кыз ювелирный работа ул, Гыйззәт. Син белмисең, юмый никак булмый, брат. Ярый инде, ярый беләбез. Ел сайын шул бер сүз, шул бер хәл. Башкача эчмәгез. Өстеңдә маллар бар икәнен онытма. Шәйлә. Всё, больше юк бит. Напарник айнык минем, менә үзе. Малларны карыйм мин, маллар первый очередь. Юк, маллар без очереди. Главныйлар. Без очереди булгач юын айны. Каялы, бер сыер бозаулый алмый дигәннәр иде. Ветеринарда укуда ичмасам, рәхимне әйтәм. Рәис Саҗидә янына юнәлде. Аның артыннан алпан-тилпән атлап Фәгыйль дә ярды. Арыган напарник малай җәйләү өенә йокларга кереп китте. Нәрсә, өмет бармы? Гыйззәт сыер янына килеп чүгәләде. Бераз сабыр итеп көтеп карыйк әле. Төне буе сакламассың инде. Әйдә, кайтсаң утыр машинага. Карарлар, менә Фәгыйль. Ул белә. Рәис үзе сөйләгән сүзгә үзе дә ышанып бетми иде булса кирәк. Карарлар, карамыни. Ташлап китеп булмый инде. Өстемә йөкләп алып калгач. Зинка иң күп сөт бирүче малкай. Игътибарга лаек. Ярый, үзең беләсең. Мин киттем. Ирнең тавышы кырыс, йөзе үпкәле иде. Ул бер мизгел хатынга туры карап торды да, тегесе дәшмәгәч шәп-шәп атлап китеп барды. Авызына аракыны сирәк капкан Фәгыйль тиз генә уйный алмады. Зинканың җайсызрак килгән бозавын Саҗидә белән напарник малай
Төн уртасында икәүләп тартып алдылар. Исерек ир сөйләнеп, өйрәтеп, кирәк-кирәкмәгәнгә кысылып, комачаулап йөрде шунда. Икесе дә исән-сау котылдылар, рәхмәт яугыры. Хатын бик арыган, авылга хәтле кайтырлык хәле дә, теләге дә юк иде. Барыбер таң белән кире киләсе дип уйлады ул. Арудан бигрәк аның йөрәген көнләшү хисе кимерә. Миендәге баягы уе, әрнүле теләге кабатланып, булай да тулган күңелен кузгатып тик тора. Еламаска тырышса да, битләре буйлап яшьләре тәгәри башлый. Үз алдына мыгырданып йөргән исерек ир һәм күши-күши йокысына ыйган маллар арасында, сүнеп барган учак янында ялгызы гына калган үзен, мәхәббәтеннән айырган язмышын уйлап, ул тагын да ярсып, үксеп елый башлый. Тора-бара күз яшьләре кибә. Үзен кызгану хисе өметләрен шәл-пәрәмә китергән Лидага нәфрәткә әверелә. Саҗидәнең мескен буласы килми. Аның кулыннан килмәгән эш юк бит. Ул барында булдыра. Ул көчле. Аның бу төссез тормыштан котыласы, нидер эшлисе, дөньясын үзгәртәсе килә. Ә нигә миңа да бала тапмаска? Лида булдыра алганны. Мин аннан киммени? Нигә? Мин бала үстерә алмыйммы? Үстерәм. Табам. Фәгыйльдән табам. Гомер буе җан аткан, яраткан кешемнән. Малай табам. Лида булдыра алмаганны да эшли алам әле мин. Саҗидә бу карарга нигә элегрәк килмәгәненә үзе дә аптыраган. Бәхетле булу өчен бик җиңел кебек юлны табуына шатланган, шашкан уена, шушы рәхәт теләгенә буйсынган йөрәгенең атлыгуына, тәненең талпынуына түзә алмый утырган җиреннән сикереп торып, Фәгыйльне эзләп китә. Ир якында гына, күл буенда. Ул да елый. Аны аракы елата. Саҗидә аны күкрәгенә кысып юата. Назлы сүзләр әйтеп эндәшә. Күптән кагыласы килгән чәчләреннән сыйпый, битләреннән сөя. Фәгыйль, их, Фәгыйль, ник сукырсың шул тиклем? Ник күрмәдең, сизмәдең? Яратам бит, сине генә яратам. Их, Фәгыйль. Хатын яңадан инде сөйгәнен кочаклап елый башлый. Ирнең яшьләре Саҗидәнеке белән кушыла. Йыллар буе бер кем кулы кагылмаган озын тулымнар сүтелә. Айның моңсулыгы, ширемле җирнең йомшаклыгы, урланган бәхетнең татлылыгы, теләкнең көче, тансык кочакның кайнарлыгы, барысында яшерә төн пәрдәсе. Йыллар агымында сер итеп саклар өчен яшерә. Бәби мунчасы. Зәһәр авылы елга буена урнашкан. Дөресрәге, язларын гына ярсып, шашып аккан тугайларны, әрәмәләрне күмеп киңәйгән, җәйләрен кипшенеп, кечкенә йырганак булып кына калган Зәһәр елгасы авылны икегә бүлеп, иренеп кенә агып ята. Аның бер ярында көн күргән татар кешеләре өчен авыл да, елга да Зәһәр исемле. Икенче ярында яшәгән урыслар өчен авыл Захарова, елга Захарка. Фәгыйльләр авылның елгага терәлеп торган урамында, бәрәңге бакчалары белән Зәһәргә табан сузылып утырган йортта яшиләр. Өйләре дә уртача гына. Фәгыйльнең мәрхүм әтисе төзеп калдырган кара мунчасы, торна куйысы, ямь-яшел ширемле хатасы. Абзар курасы гына яңа. Анысын ир үзе торгызды. Абзар тулы бүлмә, бүлмә сайын бер мал. Эшенә барса да, иенә кайтса да шул салмак кына атлап йөргән акыллы сыерларыннан, сикерешеп чабышып торган бозауларыннан аерыла алмый ир. Ярата ул шул хайваннарны. Дөньясын оныталар янында. Менә әле дә соңгы көннәрдә йөрәгенә кадалган шырпыдай әрнетеп, өтеп кенә торган уйларыннан арынырга теләп, абзарга чыкты. Күптән түгел генә бозаулаган Танькага эштән кайтышлый чабып, арбасына төяп алып кайткан яшел үләнне бирде. Янына ак башын кертте. Сыер сабыр гына борылып мөгрәде дә ашый башлады. Бозавы сикергәләп килеп, әнисенең имчәкләренә башын чиеп, борынын төртә-төртә имәргә кереште. Имсен әле имсен,
Калган сөтне тарткалап алырга булыр. Әнисен озаграк имсә, көр булып үсә ул. Аннары Манька белән сөтле бикәне савып, тулы бидрәләрен өйгә кертте. Ритасы, зур кызы, кул арасына керә башлады. Айыртып каймагын алыр. Сепаратор аша чыккан сөтне көтеп торучы 2 бозау бар тагын. Фәгыйль үзе малкайларын эчереп, төнгелеккә ашарга салды. Үзе авыр уйларыннан арына алмый интекте. Инде эше дә бетте кебек. Тигеенә керәсе килми. Ул тәмәкесен кабызып, йортының бер пишмагында чылбырга бәйләнеп көн күргән тузиге янына килде дә, ярылмый калган утын түмәренә утырды. Иртәгә Лидасы кайта. Һәр вакыттагыча бәби-тәпин юарга дуслары җыелыр, табын корырлар. Бераз ишелер инде, ансыз булмас. Кунакларны таратып, балаларны йоклатып беткәч, бәйрәмчә кәефле хатыны аның янына килеп ятар. Сөт исе килеп торган тыгыз тәннәре, тулышкан күкрәкләре белән йылышып, «Вагильчик, соскучился җаным, чак түзеп көтеп алгансыңдыр әле мине, да, ну скажи, да, ну» дип, бер урысча, бер татарчаны бозып сөйләнә, бармак очлары белән Фәгыйльнең күкрәген кытыклап уйнаклый башлар. Бүтән чак булса, ир бу минутларны көтеп, хыялый булыр иде. Тик әле әнә шул дәртле тәне белән башын әйләндерде ул аның егет чагында да. Бер уртак уйлары да, фикерләре дә юк. Әтән тарта. Сөйгән сайын сөясе килә. Ә күңелгә рәхәтлек, тынычлык килми. Ярсып, яратышып, бер-берсен үзгәләп назлаганнан соң, янында тәмләп йокыга талган хатынын кочаклап яткан ир күңелендә канәгатьлек хисе туя алмый интеге. Әйтерсең лә, йөрәге бер тузакка эләккән кошмы, әллә чылбырга бәйләнгән этме шунда? Белмәссең. Менә шул халәттә яшәп ятыла, нишлисең, камытны кигәч йөген тартмый булмый. Хатыны бала тапкан сайын тагын кыз дип әрнеп йөрсә дә, балаларын ярата Фәгыйль. Аларны сөйсә, тормышының кытыршылары бетеп киткән кебек тоела. Үзен юатыр сүзләре табыла. Менә иртәгә тагын бер бәләкәчем кайта. Кыз булса да үземнеке бит. Тик менә Лиданың күзләренә ничек карармын? Сизәр ахыры. Усал бит. Әллә ничек ярамаган эш булды бу, эчкән баштан. Алай дисәң, айныдым бит. Кочагыма алгач та айныдым да киттем. Тик туктарлык көч кенә таба алмадым. Хәзер дә тапмас идем. Ярату белән яратуның да арасы бар икән шул. Сизә идем инде яшь чакта хата җибәргәнемне. Үземә әйтергә генә кыюлык булмады. Менә бит. 4 бала атасы булгач, аңлады ди мәхәббәтнең ни икәнен картаеп барган абзагыз. Саҗидә сиздерми. Исерек иде, белми дип уйлый инде. Әй Саҗидә, Саҗидә. Озын тылымлы Саҗидә. Фәгыйль түш кесәсенә тыгылган шешәсен алып, вак-вак салып, көмешкәсен эчә торды, уйлана торды. Берни аңламый хуҗасының күзләренә карап яткан этен сөя-сөя тәмәкесен гөжләтә бирде. Бираздан бер нәрсә белмәс хәлгә җитеп исереп, елап утырган әтисен Рита шак көчкә җаена китереп, җитәкләп караватка кертеп салды. Иртәгесен Фәгыйль кычкырып сөйләшкән, рәхәтләнеп көлгән хатын-кыз тавышларына уянып китте. Башы чатный, күңеле булгана, кузгалырга да куркып күпме яткандыр. Ай, бу көмешкә дигән хәшәрәтне ник бер авызың алырсың? Ә тавышлар һаман тынмый. Тукта, аны сөйлиләр түгелме соң? Кыз дип кайгырып ишеп йөргән инде бу җебек. Лида кайткач бик тиз урынына утыртыр әле. Не говори, момент җайлана хатынын күргәч тә. Теге вакытларда тоже так было. Ичок кешедән жәлләтеп йөрергә. Монысы Тамара, Захарка кызы, Маржа. Күршеләре Расихта кияүдә. Тегесе киресенчә, урыс егете Русланга чыккан Рәйфә. Лиданың ахирәте. Үзе дә ярым урысча, ярым татарча сөйләшкән хатыны да менә шул 2 гаиләне якын күрә шул. Бәйрәм сайын, ял сайын бергәләр. Русланның гармошкасына Лида белән Тамарка такмак җырлап туймыйлар. Расих белән Рәйфә шәп бииләр. Торганы бер концерт инде.
Фәгыйль бер читтә утыра шунда шәбәкәйләп. Так, бәлеш готовый, пельмени 500 штук, сәмәйне кудык. Лида кайтса, загуляем. Тамарка ниндидер урыс көйен көйли барып телевизор өстендәге магнитофонны кабызды. Рәйфәгә шул гына кирәк. Өйне селкетеп тыпырдарга кереште. Бераз капканнар булар ахыры дип уйлаган Фәгыйль шаршауны ачып түр якка чыкты. Эй, балаларны уятасыз, шашмаң ул хәтле. О, папаш уянган. Фәгыйльчик, әйдә бийбез. Тамарка кулларын җәеп ирнең өстенә килә башлады. Кит әле, Сонтый. Нинди бию? Шок басып торам. Сүндерең шул нәрсәгезне, балаларны уятасыз димен. Башны тукмый гына тавышы. Фәгыйль, ни сөйлисең? Балалар Руслан абыйлары белән машинага утырып бәбәй алырга киттеләр. Ничек киттеләр? Мин? Сине бер ничек тә уятып булмады. Йоклаган килеш Жигулига сыймадың. Гафу ит. Рәйфә үзе кулларын әллә ниләр кыландырып бутый бии, үзе сөйли. Ния, ничек? Миңа барырга кирәк бит. Кыз бар бит минем. Сиңа кыз не нужен бит, Фәгыйльчик. Чё зря волнуешься, а? Монысы Лиданы яклап Тамара очлы телләнә. Булар белән сөйләшеп ни файда дигәндәй кул селтәп, Фәгыйль киемнәрен эзләргә тотынды. Ул юынып, кырынып, киенеп кеше төсенә керүгә, капка төбенә машина кайтып туктады. Руслан руль артыннан төшеп ишекләрен ачты. Аннан Лиданың аппак йөзе күренде. Күзләре ишек төбеннән ирен эзләде. Тик аны Фәгыйльдән элек мунча ягып йөргән Расих күршесе каршылады. Хатынның бөтенләй йөзе качты. Әмма ул бер кыек сүз чыгармады. Ал тасма белән бәйләнгән ак төргәкне 4нче кызын күрше иренең беләгенә салды да матур басып өенә кереп китте. Ишектән чыгып килгән ирен күрми дә узып, табын янында йөгерешкән дуслары янына ашыкты. Пилмән кайнаганчы 2-3 рюмка эчелгән, авызлар шишелгән иде. Табын артында утырып бәби тәпиен юучылар кызып авыл яңалыкларын, Лида бала табу йортындагы кызыкларны сөйли, хатыннар бут чабып көлә, барсы да әни кешене мактый, төрелгән биләвеннән шишелгән сабый кулдан кулга йөри. Берсеннән берсе матур тостлар әйтелә, тулы савытлар бер күтәрелә, бер төшерелә иде. Фәгыйльгә дәшмиләр, ул үзе дә сүзсез. Эчә дә куя. Бираздан мунча өлгерә. Арада иң аяк башлысы тиз генә аракыга бирешмәй торган ныклы гәүдәле Тамара бәбине мунча юындыра. Расих бәләкәчне түрдәге караватка кайтарып сала. Лида бәхетле күзләрен кызына төбәп, аның белән сөйләшә. Авызын кыйшайтып имәргә эзләгән сабыена тулышып, сөте агып торган имиен каптыра. Ястык түшәкләр өстенә кырынайып бала имезгән хатынның канәгатьлеге, нәзакәтлеге ирләрне сокландыра. Алар юк сәбәпне бар итеп, аның янында чуала башлыйлар. Рәйфә Расихны куып бәби мунчасы керергә җибәрә, ә үзенең Русланын тартып алып биергә керешә. Ярыйсы гына исергән Фәгыйль гаепле кыяфәттә хатыны янына килеп баса. Лиданың ачуын, баягы кырыслыгын көмешкә парлары йомшарткан. Ул иренә, бәби мунчасына барабызмы, Фәгыйль, дип елмая. Ул йоклый хәзер. Имеп туйгач та йоклый ул. Бәләкәч чынлап та изрәп йоклап китә. Фәгыйль торып киткән хатыны урынына кырынаеп, сабыеның бәләкәй генә йөзенә бага. Эй, кыйгач нәзик кашлар, кара кирфекләр, бәләкәч кенә төймә борын, бәләкәч кенә авыз, хәтта битендә миңе дә бар. Монысы да нәкъ Лида. Ярый, миңа охшап ямсыз булганчы, кызларга шибәрлек кирәк инде. Фәгыйль үзен шулай юаткан була. Күңеленең яшерен бер пичмагында кыенлык булса да, кызының тәмле исе, илаһи йөзе үзенә тарта. Ата кеше баласын кулларына алып, күкрәгенә кыса. Ул шашып биегән хатыннарны да, кысташып эчкән ирләрне дә ишетми. Аларның бәби мунчасына яңадан барып чабынганнарын да күрми. Янына килеп ауган Лидасының сасы көмешкә исе чыгып торган кайнар сулышын да сизми, бәләкәче янында изрәп йоклап китә. Иртәгәсен Рита Римма Эмма янына Элла булсын дип өйрәтеп силсәвиткә җибәргән хатынына беренче кабат буйсынмыйча, яңа туган 4нче кызын Илсияр дип яздырып кайтты.
Саз җиләге. Саҗидә тышкы ишеген бикләп керде дә, халатын салып көзге алдына басты. Үсте корсагы. Өстенә нәрсә кисә дә очлаеп күренеп тора. Инде яшереп булырлык түгел. Хатын әле алды белән, әле сырты белән басып, көзгедән үзгәргән гәүдәсен күзәтте. Бил дигәннең әсәре дә юк. Тагын 4 ай буена шул тизлектә үссә, ничек күтәреп йөрер икән ул бу корсакны? Саҗидәнең күзләренә йокы кунмаган төннәре биегәеп, тау кебек булып юрганнан беленеп торган корсагын сөеп үтә. Сөйләшеп тә ала бәләкәче белән, елап та. Булса ни, кеше күрми бит. Ялгыз бишәдә кемнең кайгысы бар? Кайгысы юк дисәң дә, баштарак үзәгенә үтте инде шул гыйззәте. Сөйгәне белән үткәргән бердән-бер төненең ләззәтен озаграк сакларга тырышып, аның һәр минутын күз алдыннан кичереп, татлы хыялларга бирелеп, бәгыреннән өзелеп чыккан теләкләре белән Ходайга ялварган ялгыз кичләрен шомландырып, ямсезләп, күп какты иртансык хатын өенең тәрәзәсен. Утын сүндереп утырса утырды, түзде. Ачмады ишеген Саҗидә. Фәгыйльнең йомшак кулларын искә алганга да кызып яна башлаган тәненә, аның тәмен саклаган иреннәренә чит кеше кагылса, хисләрен шул бәхетле төне белән бәйләп торган җеп өзелер дә, теләге кабул булмас төсле тоелды хатынга. Караңгы төннәрдә күккә карап, улым яралсын, улым булсын, ишет Тәңрем, бала кирәк миңа, Фәгыйлемнең җимеше кирәк дип ялварды. Шашып теләк теләде Саҗидә. Ә моңа тиклем яратмаган. Төннәрдә генә ястык бүлешкән кешеләреннән бала табу уена да кирип чыкмады бит үзенең. Фәгыйлен көтте. Силуси саңкып торган ир белән озак тора алмас ул иркә шәһәр кызы дип уйлаган иде дә соң. Өметләре Лида бала тапкан саен шәлпәрәмә килде. Сөйгәнен гаиләсеннән аерып алу теләгеннән суынды хатын. Балалар бит. Берсеннән берсе матур, берсеннән берсе бәләкәй, мөлаем, шаян 4 кыз. Ни йөрәгең белән алар өлешенә керәсең дә, язмышларыннан ата назын урлыйсың. Аллам сакласын. Үзем табам, үзем үстерәм. Беркем дә кирәкми. Тәкъдирем шулдыр дип карар кылды Саҗидә. Ялгызлыкка ялгыз инде. Әти-әнисе күптән гүрияләре. Туган тумачасы читтә, тиз генә кайтып җитәсе дә түгел. Ярый, җае табылыр. Эшем бар, өем бар. Кулдан көч, баштан акыл китмәсен дип уйлады ул. Шулай көннәр үтә торды. Мәшәкатьләр җәйләүдән фермага күчте. Силусы, синажы, пешәне, фуражы җитәрлек анысы. Җәй яхшы килде. Бар нәрсәгә өлгерелде, Ходайның рәхмәте. Рәхәтләнеп ашатасы, тук маллардан мул сөт савасы гына. Тик менә бу гыйззәт кенә укымаган башы белән кысылып үзәгенә үтә Саҗидәнең. Әллә төнге эшләрен көндез ала, белмәссең. Гыйззәт, мин уйлап тапкан нәрсә түгел, китап тотып указырак. Зур-зур авыл хуҗалыгы белгечләре әллә кайчан формуласын уйлап чыгарган. Рацион төрле ризыкның микъдарын шутлап төзелергә. Маллар кирәгенчә ашатылырга тиеш. Шунда гына без күп күләмдә югары сыйфатлы сөт савачакбыз. Ә булай, хайванны җан асратыр өчен генә бу ферманың нигә кирәге бар? Харап икән. Сыерга да формула, бузауга да. Шутлап үлчәп утырырга ферма сиңа нәрсә, магазинмы ни? Җитмәгәнен кайдан табасың? Табасың инде. Син шуның өчен рәис, мин зоотехник. Йөкләп алгач. Мин йөкләп алмадым, йөкне тактылар миңа беләсең килсә. Формула имеш. Булганын ашат та вәссәлам. Гыйззәт өчен ферма ни дә, колхоз ни. Малларның саны акрынлап кимүе дә, басуларга ашлама җитешмәве дә, игеннәрнең түбәнәйгән сыйфаты да, кимәле дә борчымый да, кызыксындырмый да кебек аны. Элек рәис булып колхозны гөрләтеп эшләткән, яшәткән әтисе Тәлгать Сәхипович кинәт кенә йөрәк иянәге белән дөнья куйгач, аның урынына 2 генә курс укыган улы Гыйззәтне читтән торып укуга күчереп, институттан кайтарып, председатель кәнәфиенә утырттылар. Менә бу үзгәртеп кору шаукымы әллә ничек җиңелчә карарга өйрәтте өстәге түрәләрне кадрлар мәсьәләсендә. Әтисенең илткән бот-бот итләре аркасында гына экзаменнар биреп, ялга кайткан арада урамда авыл егетләре белән сугышып, танау канатып та матай кырып йөргән Гыйззәттән нинди җитәкче чыксын инде.
Аңа хәтта әтисенең исемен кушып эндәшүче дә булмады. Төптән уйлый белмәсә дә, ир кешегә хас сабырлыгы булмаса да, гәүдәсе төп кебек юантык, нәсел үгезенеке кебек көчле Гыйззәтнең. Мускуллардан гына тора, таза, гайрәтле. Әнә шул ир куәте белән арбады ул Саҗидәне. Үзеннән яшь булса да, ялгыз төннәрендә назга сусаган тәненә дәва булды егет. Чынлап торып яраткан кебек кыланды. Саҗидә, саз җиләгем минем, дип хатынның колагына пышылдар иде. Сизәм, яратмыйсың мине. Йөрәгең туң синең, кышлаган саз җиләге кебек. Үзең татлы, сөеп тә биздермисең шул. Авызда эреп капкан сайын кабасы килгән саз җиләге кебексең. Саҗидә дәшми, сүзсез генә яраттыра, сөйдерә, каршы килми. Егетнең кулларына, хисләренә ирек биреп, тын гына аның гайрәтенә буйсынып ята бирә. Тик толымнарына гына кагылдырмый. Биленнән узып, тулы янбашларына яткан чәч толымнары, әйтерсең, хатынның үзенә генә билгеле бер серне саклый. Ничә кабат үрелде аларга Гыйззәттә, ләкин Саҗидәнең утлы күзләре, көчле куллары һәр чак уяу булды. Толымнар сүтелмәде. Саҗидә ирсез бала таба икән дигән сүз озак чәйнәлмәде халык телендә. Авыл бишәләре аның үзләренә көндәш түгеллеген, килгән-киткән гаиләсез ирләр белән генә йөрүен, моннан әллә ни сер ясамыйча яшәвен дә беләләр. Акылының, беләгенең көче белән дөнья йөген тарта. Эчеп тузып ятмый. Бала кирәк инде, дөрес уйлаган. Вакыт узып бара, ялгыз калмыйм дигәндер. Авылда гайбәтче булып танылган Гөлсем дә тел теш тидермәде Саҗидәгә. Шул Гыйззәттәндер дә соң. Соңгы вакытта яныннан да китмәде. Әллә тегесе алмый, әллә монысы бармый. Табамда үзем генә үстерәм дип тик тора. Гөлсемнекеләр белән сыерлары терәлеп торган Рәфидә ничә еллар бергә эшләгән зоотехник хатынның кыланышына аптыраган иде ахрысы. Бер-берсенә тиңнәр, өйләнешеп кенә куясы бит инде. Шулай да соң. Үзе белә инде. Бездән киңәш сорап килә торганнардан түгел Саҗидә. Әле шәпләнә дә бит. Уйладым, карар иттем, үзем үстерәм дип чаңкага. Соңыннан нигә генә таптым дип үкенмәсен инде. Бала багу яныңда ир булганда да ай-һай авырга килә бит Рәфидә. Сөйләмә дә инде, Аллаһы ярдәменнән ташламасын диген. Килде инде Гыйззәт. Төнлә килүләрдән тукталган иде. Хәбәр аның колагына барып ирешкәч, көпә-көндез йөгереп килеп керде. Күзләрдәге өмет, курку, йөзендәге дулкынлану. Кире борып чыгарырга да кызганырсың. Саҗидәнең бала синнән түгел дигәнен ишетмәде дә. Үзенекен сөйләде. Мин хәзер саз җиләгем, Саҗидәм, әнине алып киләм. Сине сорап киләбез. Кемнән? Кемнән дип сорарга кешең дә юк. Ну, шулай да шартына китерәбез. Саҗидә, дәшмә. Мин беләм. Всё җитте. Өйләнергә вакыт. Мин хәзер дип йөгереп чыгып та китте. Озакламый бәләкәй генә башына кызыл яулыгын әбиләрчә очлайтып бәйләгән, ире чәчәкле зәңгәр күлмәген кигән әнисен җилтерәтеп алып килеп тә җитте. Бәләкәйдән күреп белеп үскән Рөкыя тәтидән уялуыннан нишләргә белмәгән Саҗидә, соң әйтеп торам бит бармыйм дип, ишетми бит. Бала синеке түгел Гыйззәт, чыкмыйм сиңа кияүгә. Эй Ходаем, нигә генә алып килдең Рөкыя тәтине дип елады да җибәрде. Чакырылмаган кунаклары үзләре дә уңайсызланып, тиз генә җыенып кайтып киттеләр. Саҗидә дәшми тынмый гына, кеше күзенә артык чалынмый, үзенә игътибар җәлеп итми генә, соңгы көненә тиклем эшеннән туктамый, гомерен фермада үткәреп, февральнең буран шаулаган бер төнендә тупылдап торган бер ир бала тапты. Больницасына да чак алып барып җиткерделәр. Нәкъ фәгыйльнекедәй сары чәчле, сары кашлы, төссез кирпекле, алсуланып торган йөзле сабыен беләгенә салган Саҗидә чиксез бәхетеннән тулышкан күңелен тыеп та газапланмады. Көтеп алган улын кысып кочаклап еларга кереште. Эй, татлы икән дә соң шатлык яшьләре. Бурычлы үлми. Рита, супны җылытырга куй, кызым. Папкың кайтты бугай, капка тавышы чыкты.
Ишектән кергән Фәгыйлне баласын йоклатырга яткан җиреннән кычкырган Лиданың тавышы каршы алды. Нәрсә авызың ерык? Подарок бирделәрме? Әллә премиямы? Фәгыйль түземсез хатынына эндәшми генә чишенеп түргә узды. Премиясе дә бар. Бер бозау. Азрак акча. Ә менә монысы грамота. Почетный. Ир кулындагы печатлы кагазын кадерләп кенә стенага эләргә кереште. Агач өйнең искереп барган бүрәнәләрендә ялтыр кнопкалар белән беркетелгән шундый ук бүләкләр санап бетергесез. Бөтен ярышларның алдынгысы ударник абзагыз. Социалистик, коммунистик. Инде хәзер ниндийнеке икәнен дә белмәссең. О барыбер яхшы эшләгән өчен инде. Тагын макулатура җыйдың мәтисе, дип күрсенде Лида. Кемгә ничек инде хатын, кемгә ничек? Минем өчен кадерле бүләк. Эшләп алган. Бөтен кешегә дә таратмыйлар бит әле аны. Шатлыгын хатыны уртаклашмавы ирнең йөзенә кара болыт күләгәсе кундырды. Ул әрнүле күз карашын яшереп, кыенсынып кына стенадагы башка саргайган кагазьләрдән аерылып, ялт итеп балкып торган грамотаны кытыршы бармаклары белән сыйпап куйды. Премиясын әйтер идем. Тиллионкалата биргәнче дингами бүләкләсәләр булмыйдыр шул. Инде безгә дә менә бу кысык домнан котылып, новыен, зуррагын кайгыртырга надыбы. Монысын эшләгән, чирегән ниткән җире юк. Барыбыз да ятар утырыр урын җитәрлек. Зурлыгы нигә? Күмәк бию биерешенә клуб бар. Эй, сөйләнеп тора тагы. Әнә Руслан Сраевый шундый зур дом отгрохали. Ә баласы всего-то бер штук. Тамаркаларны кара. Бурын төбендә дворец төзиләр. Безнеке аларныкы белән рядом как баня калачак, ей-богу. Булмаганы сөйләмәле, Лида. Барына шөкер итик. Эш хакы балаларны ашатырга, киендерергә дә чак җитә. Нинди акчага төзим ди мин ул өйне? Нинди акчага? Вот премияңа давай материал алабыз. Помаленьку җыярбыз шулай, как все. Премияга шанып ий кузгатып буламы соң инде, хатын? Ул елына бер генә бирелә бит. Җитмәсә заманы да тутырыксыз, акчасы да үзгәреп кенә тора. Телевизор ачкан сайын инфляция дип сөйләп куркыталар. Эй, гомер буе дер калтырадың инде. Әнә кешеләр суда алалар да төзиләр. Бурычлы үлми ул, барыбер бер түләнеп бетә. Җәйгә мин дә эшкә чыгам. Как-нибудь тырышырбыз, Фагил. Миңа новый дом кирәк. Тарткалаша төнге йокы вакыты җитте. Балалар күптән әвен базарына киттеләр. Ә туймас хатын дигәнең һаман үзенекен тукый. Туктарга уенда да юк. Ай, бу Лидасын. Бер нәрсәне алдын алсамы, һич кире уйлатырмын димә. Сөйли хыяллана торгач, үзе дә шана башлый шул уйларына. Фәгыйлгә бөтенләй көн бетә. Эшләми чарасы юк. Әле дә ат алырмын дип көтеп йөргән премиясына бик ялындырып кына булса да, яңа үй бурарлык агач кисәр өчен диләнкә юллармын дигән риза бәхиллеген ишетүе булды. Лида төнге тынлыкны ярып пышылдый планнар корып, булачак хан сараенда йөри башлады. Ой, Фагильчик, 4 кызга да комнаталар бүләбез ярыймы? Залга төсле телевизор белән зур диван купим. Идәнгә дә ковер, и настенный ковры. Грамоталарыңны берәр папкага тутырып шифоньерга, юк стенкага куябыз, ладнымы? Өйгә су кертәбез, чыгарга да ясыйбыз. Ванная, туалет. Алай ук булдырып булмас, хатын. Күктән җиргә төшәле. Ул хәтле эшкә бер абзар малыңны сатып та җиткереп булмас. Ашыкма әле. Эй, шуны. Мечталарымның бөтен вкусын җибәрә шул юнсез теле белән. Булай да авыр бит миңа, белмисең. Хатыны бәләкәй генә борынын мыш-мыш тарта үпкәләп, стенага таба борылып ятты. Я ярый. Башлап карыйбыз, төзербез димен бит. Үзең әйтмешли, бурычлы үлми. Иртәгә районга барып суды юллармын. Тынычлан. Бәйрәм ашысы. Гомере буе халык арасында булып өйрәнгән, авыл тормышының нәкъ уртасында кайнаган Саҗидә ялгыз калды. Баштарак фермада эшләгән хатыннар бәби күрергә дип килделәр килүен. Рәмилне тотып сөйгән, сокланган булдылар. Тамчы да әнисенә охшамаган баланы нәкъ үзең Саҗидәкәем дип мактадылар. Ә үзләренең күзләре кемнән соң бу бала? Кемнеке дигәндәй җентекләп бер гынахсыз сабыйның йөзен тикшерде. Саҗидә янына йөргән ирләрнең чалымнарын эзләде.
Бер вакыт килердәй кешеләр килеп, керердәй күршеләр кереп бетте. Бер-берсенә охшаш йокысыз елак төннәр, минуты сәгате белән көн саен төгәл кабатланган рәхәт мәшәкатьләр башланды. Көтеп алынган бәхетен кеше күзеннән, гайбәт сүзеннән араларга теләп, Саҗидә әллә үзе халыктан читләштеме соң? Әллә бала тапканнан соң тагын да тулыланып, түгәрәкләнеп, матурланып киткән хатынны көндәшләре итеп күреп, авыл бишәләре аның өен үзләре урап уза торганга әйләнделәрме? Әллә бөтен булмышы белән яраткан эшенә бирелгән Саҗидә бер ахирәте дә, дусы, сердәше дә булмавын, йөрәгенә чит кешене якын китерергә куркып, чынында исә үзенең бу дөньяда япа-ялгыз икәнен өйдә утыра башлагач кына аңладымы? Бәхет дигәнең көтеп алынса да, бик татлы һәм тансык булса да, көннәрнең бер төрле агымы бераз ялыктыра икән шул. Теләкләрен, ялваруларын ишетеп, сөеп туймаслык Рамилен бүләк иткән Ходай Тәгаләне кыерсытырмын дип, мондый уйларны башына китерергә дә курка Саҗидә. Алла сакласын. Шул тиклем теләнеп тапта, ялгызмын дип, юкка барга балавыз сыгып утыр имеш. Яшел чирамлы йорт буйлап әллә нинди кызык тавышлар чыгарып чапкан менә шул бәләкәй фәгыйлә, мәхәббәт җимеше Саҗидәнең бөтен дөньясын каплап алырга, тормышының килделе-киттеле җирләрен түгәрәкләргә, бәхетен тулы итәргә тиеш кебек иде дә бит. Ыгы-зыгылы эше дә, аралашыр кешесе дә, тәрәзә чиртүче ирләре дә кирәкмәс кебек иде. Бүген авыл сабан туе. Көне жылы, күге зәп-зәңгәр, җиле юк, яфрак та селкенмәй. Авыл халкының көтеп алган бердән-бер бәйрәме матур булмакчы. Урман уртасындагы акланда иртәннән музыка уйный. Аллы-гөлле күлмәкләр кигән яшь җилкенчәк, сандыклардагына сакланган чәчкәле яулыкларын бәйләгән әбиләр, шал чәчләрен эшләпәләре белән каплаган бабайлар шул ки ягылган якка ашыгалар. Вакыты белән шыр-шу килеп кычкырышып, төркем бала-чага узып китә. Ишле гаиләләр җигүле атлар белән арбаларына тезелеп утырып, кипкән көнбагыш чиртләтә үтәләр. Шәһәр җиреннән кунакка кайтучылар шыгырым тулы машиналарында тузан туздырып фырт кына узып китәләр. Саҗидә бәйрәмгә ашыгучы халык агымын көнләшеп күзәтә кер юа. Башта ул көчле куллары белән аз гына да суын калдырмыйча сыгып, аппак итеп юылган юрган мендәр тышларын элде. Аннары көн саен чайкала торган бала киемнәрен кирбавына тезде. Ул кир юып бетүгә янында уралып йөрүче Рамиленең өсте пычранып та өлгерде. Эй, Аллам, ярый улым бар әле. Юарга кириңдә булмаса, эшсезлектән интегеп үләрсең бу өйдә. Әйе бит алтыным, бәләкәшем минем. Ашыйсың да килгәндер инде. Әйдә, өйгә керәбез улым белән, мәммәм итәбез. Тамагым туйса, ыштаным курыса, бәү-бәүгә дә ялындырып тормам әле дип әйт, әйеме? Кая матур малай Рамилне әннәсе тәтә итсен әле дип сөйләнә, Саҗидә улының бит кулларын юды. Шишендереп коры киемен кидерде. Рамил шынлап таза көттермәде. Әнисенең итәгенә утырып, манный боткасын ярыйсы гына сыптырып куйгач, Саҗидә үзе тамак ялгап табак савытын җыйганчы, үй буйлап чапты да, караватына менеп ятып йоклап та китте. Фәгыйленекенә охшап гел алсуланып торган бит алмалары йоклаганда тагын да кызарып китә. Кулларын, аякларын як-ягына җәеп, башын арткарак ташлап изелеп йокыга талган сабые. Ничкә сары чәчләренең төпләре, чиста маңгае тирләп чыккан. Сизелер-сизелмәс кенә тыныч тын алышы өй ишенә бәхет көе булып агыла. Үз алдына үзе ялмаеп йөргән ананың да моңсу уйлары юкка чыга. Бит тиресе язылып, йөзе яктырып китә. Саҗидәнең күзенә тагын шул зәңгәр костюм чалынды. Рәмиленең костюмы. Ничә кабат кулына алып, ничә кабат шифонерга кире тыгып куйгандыр аны Саҗидә. Күзләренең явын алып торган зәп-зәңгәр бу костюмны кия алмыйча, яп-яңа килеш калдыра буга инде Рамил. Артыннан кияр кешесе юк. Жәл үзе. Бигрәкләр дә матур шул. Базарда сатылган бер төсле Кытай товарына да, үзбәкләр үй сайын кирип сатып йөргән сыйфатсыз киемнәргә дә охшамаган бу костюмны, әллә каян янып торган чагу зәңгәр төсенә кызыгып,
Аппак жеңіл машиналары белән көзгә авыл пычрагын йөреп йөргән чигәннәрдән алып калган иде Саҗидә. Киеп барыр кешесе дә, урыны да юклыктан, яңа килеш ята да ята. Рәмил үсә. Инде чалбары кыскарып, кофтасы бәләгәйләнеп тә бара бугай. Әллә шуны кидереп сабан туйга алып чыгасымы соң улымны? Көне матур. Берәр сәгать булса да ял итеп бәйрәм күреп кайтасымы? Бер яшьлек тәпи йөгергән, бәбәйлегеннән чыгып барган улым сабан туйда йөрмәслек түгел бит инде хәзер. Кеше арасына чыкмый гына яшәп, качып ятып кына булмас. Барыбер бер капканы ачып илгә чыгасы, эшкә барасы булыр. Саҗидә чәчләрен тарап, тулымлап үрде. Яхшыга дип тоткан күлмәген киде. Бер сумкага баласының алмаш киемнәрен салды. Түземсезләнеп, дулкынланып, Рәмиленең йокыдан уянганын көтә башлады. Баласын бер күтәреп, бер төшереп, аның киенә атлап, Саҗидә акланга барып җиткәндә, Сабантуйның нәкъ кызган мәле иде. Бүгенге авыл тормышының асылын беләсең, аның эчке дөньясын, ни белән сулаганын, ничек яшәгәнен күрәсең килсә, авыл Сабантуена кил дә, игътибар белән читтән генә күзәт. Сабантуй бүгенге авылның бәләкәй генә күчермәсе ул. Әнә уртада көрәш бара. Авылның иң таза егетләре аппак сөлгеләр ярдәмендә билләреннән кычаклашканнар да, бер-берсен ничек тә җирдән өзеп, күтәреп бәрү ягын чамалап, эссе кояш астында әйләнәләр дә әйләнәләр. Тирле аркалары ялтырап, мускуллары кабарып тора. Алар озак кына шулай көчләрен сынашып, шыбырдаша башлагач кына көрәшнең тәмле җирен күрсәтеп алалар. Көчсезрәге алып чиелә, аста кала. Җиңүче аны бастырып ала. Көярмәннәр мактау сүзләре кычкырырга, кул чабарга, я булмаса бер-берсе белән җиңешергә тотыналар. Мәйдан уртасына бәйләнгән тәкә халык шаулашканга, багана тирәли йөренергә, кычкырырга тотына. Сабантуй батырына бүләккә биреләсе бу мәхлук Казанга ләгерен сизептер инде, сабырсызланып тартыша торгач, бер вакыт тизгә генә дип бәйләнеп куелган җебен үзеп турып чаба. Батырның кем буласы халыкка алдан билгеле. Авылның иң көчле дип саналган ике егете арасында ул күптән килешенеп куелган. Бер елны берсе җиңә, икенче елны икенчесе. Гадәттән тыш хәлләр бик сирәк була. Шәһәрдән кайтканнарның яшьләре көрәшә белми. Олыракларының исе китми. Алар ашап-эчеп ял итәргә кайталар. Шәһәрдә алай йөреп булмый бит. Ашка үлүең ихтимал. Көчлеләр, көрәшнең рәтен белүчеләр бу ике егеттән башка да авылда җитәрлек. Әмма аларга хатыннары күптән хуҗа булып алган. Кеше көлдереп, пычранып, сугыш чукмарына әйләнеп йөрергә юл куймыйлар. Ирләрен матур гына култыклап, ялгыш көрәшергә кереп китмәс өчен 100 грамм гына аракы каптырып, бу тәртипле ханымнар кызыксынып уен күзәтәләр. Шуңа күрә Казаннан качарга ниятләп, күзен тондырып фермага таба чапкан тәкә артыннан, бүген хатыннарына баш бирмичә, кызу канлылыкны ташламыйча, һаман да көрәшеп йөрүче егетләрнең берсенең, быел батыр булырга тиешлесенең, туган тумачасы, дус ише, бала чагасы чапты. Кичен йола буенча батыр булган кеше аларның барысында тәкә яланына чакырыр. Чакырмаса да килеп җыелырлар. Бүләккә ләккән мәхлукны суеп эш итәрләр. Олы казанга салып ашын пешерерләр, табын кырырлар. Тәкә куып тотылганчы Галәү Зәкие үзе үк алдан бер ярты көмешкәгә сөйләшеп көрәшергә керткән, җиңелергә тиеш кешеләрен җиңеп бетереп, Сабантуй батыры булды. Кеше дә, осталыгы да, тәҗрибәсе дә бар юк исә үзенең. Юньлерәге керсә дә югалып калмас, бәрә алыр иде. Тик елның елында кеше ял иткәндә уен оештырырга мәҗбүр булган. Авыл советына буйсынган бюджетникларның эшләрен тиз генә тәмамлап, күңел ачарга ашыкканнарын бик яхшы белгән Зәкинең көрәшү, ярышу шәме әллә кая югала шул. Буларның барысында халык та белә, аңлый. Тик ул бу ясалмалылыкка күптән күнеккән ахыры. Беркемгә ризасызлык белдерми, эшеп алган ирләргә ияреп, кычкырыр урында кычкырып, кул чабып алалар да, ваемсыз гына таралышалар. Кемдер күпкә кызыграк капчык сугышына юнәлә. Яшьрәкләр йөгерергә, сикерергә, капчык киеп йомырка салган кашыкны авызга кабып узышырга, туп сугарга ашыга. Юантык гәүдәле абзыйлар аркан тартыша башлый. Бер якка да булдыра алмаса да, дәртле булганнар күз бәйләп чүлмәк ватарга керешә.
Озын ботлы, көчле җилкәле хатыннар көянтәләргә тулы бидрәләрен асып, янып, пешеп, түгә чәчә су ташыйлар. Буларның барысында эшләп, җиңеп, чак кына тынып алган колхозның тегеннән кисеп, моннан пешеп әзерләгән бүләкләрен алып беткәч, бөтен Сабантуй бердәй кузгалып, басу кырыена ат чабышын карарга китә. Туп сугышы командалар гына кала. Фермада мал караучыларның балалары кайчак үзләре дә шул эш атлары белән Сабантуйга ярышка чыга. Гомере буена башларын иеп, авыр йөк тарткан бахыр хайваннар елына бер тапкыр муеннарын торгызып, ялларын җилфердәтеп кешниләр. Сабантуй сөлгеләренең матурлыгына куанып, горур басып йөргән булалар. Каннарында йоклап яткан нәсел шәплелеге уяна. Узыш шәменә түзәлми, кыска тәпиләре белән җир тырнаган булалар. Бу мискеннәрнең батырга әйләнүе бигрәк тә кызганыч булып күңелләрне йомшарта. Кешеләр атларның беренче килгәненең дә, соңга калганының да ялларыннан сөяләр. Йөгәненә тастымаллар, яулыклар тагалар, мактап туймыйлар. Шуннан бөтен халык җыелышып Сабантуйның башыннан ук саз өстендә кыек баганада эленеп торган әтәчне менеп алганны күрергә дип ашыга башлый. Монысы Сабантуйның иң кызык мәле. Селкенеп торган багананың очына җиткәннәре иелеп әтәчен ала алмый. Алганнары кире чыга алмый. Суга чумып кат-кат чыланганнан соң, йодрык кадәрле генә калган әтәчне бик күп михнәт күргәч кенә җыйнак гәүдәле бер малай киреп алып чыга. Менә шунда инде халык чынлап таралыша. Ярыйсы гына салып алып, оялуларын онытканнар сәхнә ролен үтәгән агач ботаклары белән бизәлгән машина башына менеп җыр суза башлый. Калганнары төркемнәргә бүленеп урман эченә, машиналары буена, атларын тугарган җиргә барып табын коралар. Һәр гаиләнең үзенең аерым Сабантуе башлана. Шул табыннар сайын йөреп, бушка гына төшереп исерүчеләр дә табыла. Кемнәрдер сугышып, тарткалашып, тиргәшеп ала. Туп сугышчылар бер нәрсәгә игътибар итми уйныйлар да уйныйлар. Менә шундый бәйрәмнән ничек читтә каласың да, ничек чыдап өйдә ятасың инде. Бала белән утырып ялыккан Саҗидә дә азрак күңел ачармын, таныш-белешләр белән очрашырмын. Улыма беренче кабат Сабантуй күрсәтермен дип килде бәйрәмгә. Акланга килеп җитүләре булды. Бөтен халык аларга таба борылды. Көрәшүчеләрне онытып, бала күтәргән хатынны күзәттеләр. Дөресрәге, Рәмилне инде. Саҗидәне күргәннәре бар. Ара тирәгенә булса да магазинына барып тора, идарәгә, фермага кирип чыга. Бармак төртеп алар ягына ымлап сөйли-сөйли тикшерделәр дә, Саҗидә килеп җиткәч, бердән борылып көрәш карый башладылар. Бергә уйнап үскән малайлар, инде күптән җитди гаилә башлыклары, хатыннары күрмәгәндә баш кагып кына исәнләштеләр дә, кызганулы күзләрен яшерергә ашыктылар. Сыер савучылар, "Ни хәлдәсең, Саҗидә?" дип ашыгыч сәлам биреп кенә узып киттеләр. Лапалар сүзсез генә күзәтүләрендә булдылар. Бар уенны да карады. Бөтен түгәрәкне дә йөреп чыкты Саҗидә. Тик авыз ачып сөйләшер, аралашырга сусавын бастырыр кеше тапмады. Атасыз бала тапкан дип гаеплиләр дияр идең. Андыйлар авылда һәр вакыт булган. Әнә түбәнеш Зәлия үзе кебек кызарып беткән, ишә торган хатыннарны җыйган да, рәхәтләнеп көлешеп, әтәч алганны карыйлар. Яннарында балалары йөгереп йөри. Зәлиянең кешедә, халыкның Зәлиядә эше юк. Үзе дә артык йомакай да, артык усал да булды бугай шул Саҗидә. Ачы телен зәһәрдә берәү диләр иде инде. Элек дәшеп сөйләшеп бармагач, хәзер кем килеп ихлас итеп хәлеңне сорашсын ди. Саҗидә шулай әллә үзен акларга, әллә юатырга теләп, эчендәгесен тышка чыгармаска тырышып, елмаеп, баласы белән ягымлы гына сөйләшә, кыек баганага менеп йыгылып төшүчеләрне күзәтте. Нигә чыкканына үкенүе, тамак төбенә түйер булып утырса да, йотарга тырышты. Улымны дөньяга күрсәтәм дип, авылдашларым Рәмилгә сокланып караганда горурланып басып торырмын дип, яшь балалы әниләргә генә хас кинәнү белән килгән иде бит ул Сабантуйга. Кешеләрнең күзләрендә чагылган кызгану, без синнән мондый эш көтмәгән идек дигәндәй гаепләү, читләшү,
Аңлы игътибарсызлык шул тиклемдә күңелен китәр дип уйламаган иде Саҗидә. Күзләренә тулган яшьләрен ихтыяр көче белән генә тыеп торды. Кайткач илармын. Өйдәге ялгызлык та булмаган икән. Менә әлегесе. Халык тулы мәйдандагысы хәтәр икән бит. Шушы бәләкәйдән таныш йөзләр, битараф күзләр арасында ялгызлык хисе, йылан булып сулышыңны буып, үзәгеңә үтеп керә икән. Кайтып кына китәсе иде дә бит. Әллә нәрсәне көттөрә, өмет иттерә. Шул вакыт бәләкәй генә матур кызчык, эй Ходаем, әллә Фәгыйльнеке инде. Рәмилнең машина рәсемнәре чигелгән костюмына күзе төшеп, «Мам, каралы бәбәйне, нинди матур күлмәк кигән, зәп-зәңгәр, рәсемле, миңа да шундый алып бирерсең әле, яме?» дип кычкырып җибәрде. Сикергәләп килеп костюмның алдына ябыштырылган машина рәсемнәрендә Рәмилнең бәләкәч кулларын да тотып карарга өлгерде. Саҗидә күтәрелеп караса, алдында чынлап та кызның әнисе Лида басып тора. Йөзенә кара болыт каплаганмыни. «Не трогай, Эмма! Уйнаштан туган бала ул. Сиңа не ровня. Атасыз балага әнисенең любовниклары китерә ул яхшы костюмнарны. Берәр начальствоны кыдыр әле, күренеп тора. Базар әйберсе түгел. Уйди, Эмма!» Хатын әшәке сүзләрен сипте дә, әллә нинди зур эш эшләгән кебек күкрәк киереп, аякларына ныклы басып, балаларын яртып китеп барды. Җир тишегенә кереп китәрдәй булып кыенсынган, оялуыннан кызарып бүртенгән, арка үзәкләренә хәтлем чымырдап салкын тиргә баткан Саҗидәнең күзләре Лида артыннан ияргән Фәгыйльнеке белән очрашты. Татлы ялгышының ачы җимешләрен татый башлаган хатын белән бу очракта бер ни дә эшли алмаган көчсез ир карашы. Мәхәббәт белән чарасызлык күзләре. Тешләре кысылган түземлек белән сабырлык күзләре. Алар бер мизгелгә генә очрашып кисештеләр дә, бөтенләй ят кешеләр кебек сүзсез генә аерылдылар. Фәгыйль башын иеп Лида артыннан китте. Саҗидә ашыга Сабан туйдан качу ягын карады. Тавышы да ниндирәк зәһәр бит. Бүтін кеше ишетеп торды инде. Ишетеп торды. Лиданың пычрак сүзләре Саҗидәнең колак төбендә чыңлый. Авылдашларының күз карашлары аркасын өтә. Башкача тыеп тора алмас яшьләре битләрен чылата. Ул инде атламый. Ул йөгерә. Өстәвенә гел тынычлыкка гына өйрәнгән. Тавыш күтәргәнне белмәгән. Әнисен мондый хәлдә күрмәгән Рәмиле ачы итеп кычкырып елый. Ничек хәле җитте, шулай өенә кайтып егылган хатын озак елады. Улы да күптән үкси йоклап китте. Сабан туй тавышлары тынгач кына торды Саҗидә караватыннан. Әрнүле күңеле җиңеләеп, эче бушап калган кебек булды. Тик тамак төбендә генә бер кайчанда китмәс төсле тоелган бер ачы калды. Иң аптыраганы шул Лидага чәчрәтеп каршы бер сүз дә әйтә алмавы. Көтмәде ул бу хәлне. Шуңа югалып калды ахыры. Әллә өйдә ятып мискин бишәгә әйләндеме? Тизрәк эшкә чыгарга кирәк. Фермада савучылар да, мал караучылар да сүзгә кисәгә керә торган түгелләр. Кирәк икән инәсеннән әтәсенә хәтле илтеп куялар. Бик тиз онытырсың бала усыгып утырганыңны. Саҗидә миченә ут кабызды да, баласын уятмаска тырышып, җайлап кына чишендереп, зәңгәр чигән костюмын утка якты. Ялкынның бу матурлыкны акрынлап кына йотканын карап, саклап торып яндырды йөрәге әрнегән хатын.